Қытайның Сичуань провинциясы автомобиль түзіліші, темір ішкәрту, медицина һәм туризмдағы қозанышлары белән дан тота. Қытайның оборона сәнәгате һәм фәнни технологик үсешен тәэмин итә. Заманында нәкъ монда соңрак бөтен дөньяга танылачак Қытай чәен үстерә башлаганнар. Илдәге кәгазь акчаларны да беренче тапкыр шушында бастырганнар. Табигатькә килсәк, Чэнду шәһәрендә Казанга караганда җылырак, бүген +15 градус. Бу яклар пандаларның табигатьтә яши торган бердән-бер урыны да әле. 欢迎你，听众长官，非常我的荣幸。你是第2次来四川了？ Рөстәм Миңнехановның Сичуаньга икенче тапкыр килүе беренче эшлекле сәфәре 2009 елда ук булган. Монысында беренчеләрдән булып Кытайның Сичуань провинциясендә Коммунистлар партиясе комитеты секретаре Ван Сяохуэй белән очрашты. Җитәкче Россия Кытай арасындагы мөнәсәбәтләрне җәелдерүдә Татарстанның ролен ассызыклый. Октябрьдә Казанда узган БРИКС саммитының әһәмиятенә тукталдылар. 16次会晤在喀山成功举行。 Мне известно, что в прежнем месяце эта встреча, 16-я встреча государств и семьи БРИКС проводили в столице Республики Татарстан. БРИКС саммитына Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпин килгән иде. Рөстәм Миңнехановның аны шәхсән каршы алуын Кытайдан күзәтеп тордык ди Ван Сяохуэй. Әлеге халыкара вакыйга Кытай белән багланышларны яңа дәрәҗәгә чыгарды. Монда Рөстәм Миңнехановның ролен билгеләп үттеләр. Ул үзе дә тәэсирләре белән уртаклаша. Председатель Си Цзиньпин очень открытый, очень такой доброжелательный человек, очень приятный. Мы очень впечатлены вот его поведением. Я его угощал нашим национальным блюдом щак-щак, хлебом солью. Он очень доброжелательно все это воспринимал. Казанда Си Цзиньпин Россия президенты Владимир Путин белән очрашкан иде. Хәзер ике арадагы хезмәттәшлекне төбәк-ара дәрәҗәдә җәелдерү бурычы тора. Отношения между нашими странами, они вышли на совершенно самый высокий уровень. И, конечно же, установка руководства России, президента, активизирует работу с Китаем на всех уровнях, в том числе и на межрегиональном уровне. Узган ел Татарстан белән Кытай арасында товар әйләнеше 2 тапкырга артып, 3 миллиард долларны тәшкил иткән. Кытайлар республикага 20 миллион доллар инвестиция керткән. Пекинда Татарстанның сәүдә-икътисади вәкиллеге, Казанда Кытайның генераль консуллыгы эшли. Шанхайга Казаннан самолет оша башлады. Икенче ел рәттән башкалада Ростки форумы оештырыла. Бу хезмәттәшлекне ныгыту өчен яңа мөмкинлек диде бүгенге очрашуда Ван Сяохуэй. Ул авыл хуҗалыгы, азык-төлек, фәнни технологик һәм гуманитар юнәлешләрдә күбрәк эшләргә тәкъдим итте. Наша компания была основана в 1998 году. Аннары Рөстәм Миңнехановка Toyota Motors машина җитештерү заводын күрсәттеләр. Монда 13 төрле автомобиль җыялар. Шуның өчесе энергияны заманча чыганаклардан ала. Әлеге компания йөк машиналарын чыгару буенча Кытайда беренче урында тора. Соңыннан рейскә Сычуань провинциясендәге яңа Тяньфу шәһәре планын тәкъдим иттеләр. Ул Кытайның гореф-гадәтләрен саклаучы урын булыр дип исәплиләр. Бина диварларына милли бизәкләр төшереп, юлларга бамбук җыярга планлаштыралар. Шәһәр заманча булса да, табигыйлыгын саклап калырга җыйналар. Российско-китайские отношения вышли на уровень всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. Рөстәм Миңнеханов Сычуань һәм Татарстан эшмәкәрләре белән дә очрашты. Республиканың Кытай компанияләре белән эшләү тәҗрибәсе бар ди ул. Нефть химиясе, машина төзелеше, мәгълүмати технологияләр тармакларында хезмәттәшлек булдырылган. Хәзер республикада 2000 Кытай студенты белем ала. КФУда Конфуцийның институты эшли. Проект, который реализуется китайскими инвесторами, компаниями в республике. Это компания Хайер. Производство бытовой техники. Это уже в этом месяце мы откроем 6-й завод. Камыстан по производству окрашенной стали для бытовой техники. Кытайның тугандаш шәһәрләре күргәзмәсендә рәискә Татарстан стендында күрсәттеләр. Анда безнең сәнәгатьтәге казанышларыбыз тәкъдим ителгән. Рүзәл Шарипов, Яңа гасыр каналы.